Киңәшмәне башлаганчы бер генә ни, безнең Рамил Камилович Минзәләгә китте, прокурор булып. Ун ел ул бездә хезмәт итте. Бу ун елдан соң аларны күчерәләр бит инде. Шуңа күрә бик матур эшләдек без аның белән. Бик порядочный, бик ни кеше булды ул, прокурор булды. Монда залда утырган берәү генә дә әйтми торгандыр, нахакка рәнҗетеп китә ул мине дип. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сиңа, Рамил Камилович, шулай матур итеп эшләгән өчен, шулай итеп матур итеп хезмәт куйганың өчен. Сине җибәрәсе килмәгән, конечно, но эшләйсе инде. Шулай итсеннәр инде аны, истәлеккә. Миңа сез каршы алган идегез 2010 нчы елны. Менә хәзер озатасыз. Ун ел бер көн сымак үтте дә китте. Мин инде Актаныш районына бик рәхмәтле. Сезгә, Энгель Нафович, җитәкчеләргә, монда утырган һәр кешегә. Дөресен генә, бергә-бергә эшләдек. Безнең эшкә проблемалар да китермәдегез. Без дә сезгә тырышмадык китерергә. Бергә-бергә теге общий мнениегә килеп, решение принимает как общение. Поэтому һәрберебезгә рәхмәт әйтәсе килә. Шуңа күрә нишлисең инде, шундый эш, саубуллашырга да туры килә. Бүген инде менә дөрес кенә әйтелде, яңа прокурорны билгелиләр. Аның белән дә бергә-бергә эшләрбез, Алла бирсә. Бик өметләнәм, поэтому рәхмәтле мин сезгә бөтенегезгә. Безнең Ринас Рафаилович Озай авылы башлыгы, Актаныш авылы башлыгы итеп сайланды. Актаныш авылының башкарма комитеты җитәкчесе итеп билгеләнде ул шимбә көнне. Шуңа күрә җиңел участок түгел. Но Уразайда ул үзе матур эшләде, әйтергә кирәк. Матур итеп туплый алды, коллективны туплый алды. Шуңа күрә Без инде ышанабыз, яшь, перспективалы кадр безнең. Актанышта да матур итеп бер команда булып эшләрбез дип. Шуңа күрә әйдә тәбриклик аны, уңышлар телибез. Лаек кеше. Әйдә әле, мин тагын бераз сатып рәхәтләндереп эшлим әле, диде. Шулай Тоже Даниф Асрарыч, Нәй. Бергә матур итеп бер команда булып, мәктәп, андагы безнең тоже матур гына күрсәткечләре мәктәпнең, Уразай мәктәбенең соңгы елларда әйтергә кирәк, шуңа күрә бер вариант бар яңа куюда, ну, тиясе килмәде, Гүзәлиянең матур гына күрсәткечләре бар мәктәптә, анысы да зур әһәмияткә ия, шулай булгач, менә өчегез инде мәктәп, хуҗалык, синең җитәкчелектә, син авыл башлыгы, шуңа күрә матур итеп эшләрсез дип ышанып та каласы килә. Кошлар синә шулай ук. Һәм шулай ук безнең нәй Тимеров Альберт инде башка эшкә күчте безнең. Аның орнына Усманов Руслан безнең тоже яшь егет. Перспективалы, бик төпле егет алай, грамотный егет, акыллы егет. Матур гына итеп аппаратны туплап, матур гына итеп бергә матур итеп эшләрбез дип ышанып каласы килә. Шулай ук әйдә.